Hayırlı irte dostlar. Bugünkü birinci kutlağı selamin biz zor Çirkley avılına yolluyuz. Әліге авылда туып өскен батыр егет Бирюков Ислам Хамитовичка бүгін 17 яш тула. Шушы матур гомер бәйрәме белән аны әнисе Минзилә, әтисе Хамид, абысы Расим, әбисе Фатыма, бабасы Кәрим ихластан котлыйлар. Тормышыбыз яме, картлыгыбызның гүзәл киләчәге, ышанычыбыз, терәгебез һәм нәсел дәвамчыбыз. Балакайыбыз Ислам. Бүгін сиңа 17 яш тула. Яш үсмер чагыңның соңгы йылына кирдең. Балик булырга да озак калмады. Яктан карап, күзәтәбез дә, сиңа таң калабыз. Менә ничек шыбырдап уза икән кеше гомере. Асыл егет булып җитешеп, бар эшебездә дә иң олы ярдәмчебез булырга өлгердең. Йөрәгебез парасы. Сиңа Раббым үзе саулыклы, озын гомер насып итсен. Киләчәктә булган хыял максатларыңа да ирешергә язсын. Без беләбез, син бик тырыш. Шуңа күрә ышанабыз, олы тормышта да югалып калмассың дип. Тик Ходай үзе сине начар кешеләрдән, яман дуслардан һәм тискәре юллардан араласын иде. Тыйганнан тыелып, кушканны үтәп, матур гомер ит балакайыбыз. Син әти-әниеңә дә, әби-бабаңа да бик йомшак күңелле сабый. Көннәребез имин уза, синең янәшәңдә булуыңны сизсәк. Кадерле балакайыма тулды инде 17. Килешеп тора бар эше, матураның һәр җире. Адымнарын уйлап кына, санап кына ул ясый. Йөрәккәебезнең өчен кайгыртып, янып ярсый. Әти-әни, әби-бабай өзелеп сине ярата. Исламымның күз карашы, җылылыгын тарата. Котлы булсын газиз улым, матур туган көннәрең. Имин узсын киләчәктә балакай гомерләрең. Кадерле Ислам, без якыннарыгызның теләкләренә кушылып, сезне шулай ук матур туган көнегез белән котлыйбыз һәм бүләккә алар сайлаган җырны юллыйбыз. Бәләкәшем минең, көтеп алган күңел кошым минең. Бәхет тәүфыйк бирсен Аллакаем, син бит минең таянычкаем. Бәхет тәүфыйк бирсен Аллакаем, син бит минең таянычкаем. Бәллүр бишекләрдә үсәрсең, ир җегеткә булып җитәрсең. Хезмәтләргә китәрсең, дөньяларны гизәрсең. Лашында яшәп кына кайтып җитәрсең. Хезмәтләргә китәрсең, дөньяларны гизәрсең. Лашында яшәп кына кайтып җитәрсең. Эх, син улым, улым, улыкаем, кояш нурым, айым, йолдызкаем. Очар канат, кайларың сынмасын, гомеркәең тик шатлыкта үссен. Очар канат, кайларың сынмасын, гомерең тик шатлыкларда үссен. Бәллүр бишекләрдә үсәрсең, ир җегеткә булып җитәрсең. Хезмәтләргә китәрсең, дөньяларны гизәрсең. Лашындай очып кына кайтып җитәрсең. Хезмәтләргә китәрсең, дөньяларны гизәрсең.
улашындай ұшып қына қайтып жетерсің. Эх, син улым син улғынам, келешекте тірегім болғына. Күш һәм ғайрат болсын юлдашларың, ышанычлы болсын гел дусларың. Күш һәм ғайрат болсын юлдашларың, ышанычлы болсын дусларың. Бәллүр бишекләрдә үсәрсең, ир җигеткә булып җитәрсең. Хезмәтләргә китәрсең, дөньяларны гизәрсең. Улашындай ұшып кына кайтып җитәрсең. Хезмәтләргә китәрсең, дөньяларны гизәрсең. Әмияти диеп кенә кайтып җитәрсең. Хезмәтләргә китәрсең, дөньяларны гизәрсең. Улашындай ұшып кына кайтып җитәрсең. Хезмәтләргә китәрсең, дөньяларны гизәрсең. Улашындай ұшып кына кайтып җитәрсең. Әмияти диеп кенә кайтып җитәрсең.